Татар җырында мин бүген гомумән беренче тапкыр катнашам. Бу минем беренче бүләк, беренче сын, беренче тапкыр катнашу. Син менә бүген уникаль артист дигән номинациядә. Әйе. Уникаль артист булу өчен нишләргә кирәк? Ой, белмим инде, уникаль артист булыр өчен мин инде шулай дип игълан итеп чыгардылар. Үзе алып та бара, үзе юморист та, үзе җырчы да, үзе биюче дә дигән булып. Шушы әйберләр керәдер инде уникальностька, белмим. Бүгенге лауреатлар арасында кем өчен җан атасың? Лауреатлар арасында Фирдүс Тямаев өчен җан атам, дустым. Ә Фирдүс кем өчен җан ата икән? Минем өчендер инде, кем өчен булсын. Чөнки без Алла Пугачева. Алла Пугачева бүген юк, бүген катнашмый, килә алмады. Да? Әйе. Бүген менә Алла Пугачеваныкы миңа бирделәр. Менә Алла Пугачеваныкы алдың син. Әйе, әйе. Син аңа күпме должен? Ул миңа должен. Должна. Должна. Өйләнәсең була. Рифат, менә бүген залда президентыбыз да утыра, әйме? Менә аның алдында чыгыш ясаганың бар име? Менә шундый дәрәҗәле, җаваплы. Рифат ул киткән. Шәйтме? Ул гына президент. Аннарга автобуздан аппаратларны кем алып бирде белмим. Шәйтме? Әйе. Президент каршы президент каршында чыгыш ясаган булды, әмма ләкин татар җырында түгел, башка концертларда, башка чараларда чыгыш ясарга туры килде, әлбәттә. Синең өчен менә бу мөһимме? Менә шушы алтын барс. Бу минем өчен генә түгел, бу татар халкы өчен, татар милләте өчен дә мөһим чараларның берсе, чөнки татар дигән сүзе бар, татар җыры бу мондый гына җыр түгел, бу солянка да түгел, бу җыен концерты да түгел. Бу татар җыры концерты, бу ниндидер бер еллыкка ничектер нәтиҗә ясый торган елларның берсе. Мин моны инде быел гына түгел, берничә еллар күзәтеп барам. Үземнең дә чыннан да катнашасы килү теләге дә бар иде. Менә шушы шушы көнгә, шушы адымга без инде ничә 5-6 ел дәрәҗәсендә эшләү тырышлыгы белән шушында килеп җиттек. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың, ә мин юләр шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә, ә шулай да сине мин хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә, ә шулай да сине мин хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башым салдым, ә мин юләр шул мизгелдә башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә, үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә, ә шулай да сине мин хәзер үземнеке бөтенләйгә. Кадырова Лилия Дамир кызы чакырыла. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Татар җырының нәкъ менә Яңа ел алдыннан булуы инде күңелле традициягә әйләнде. Чөнки татар җыры Яңа елда алтын барсын алу ул артистның беренче чиратта ел дәвамында тамашачы каршында башкарган эшенә зур бәя. Ә икенче яктан караганда ул Яңа елдан соң тагын да иҗат дәрте белән хисләнеп эшләр өчен зур стимул да булып тора. Ә Рифатка килгәндә, Рифат Зариповның универсаль артист булуын безнең Татмус ТВ телеканалы бик яхшы белә. Безнең телеканал белән бергә Рифатның төшергән клиплары безнең YouTube каналда гына, Татмус ТВ телеканалының YouTube каналында гына 200 меңгә якын карау җыйды. Чын күңелдән универсаль артист номинациясендә Җырлаоки тапшыруының алып баручысы да булган күпкырлы талант Рифат Зариповны тәүге алтын барсы белән тәбрик итәм. Беренче алтын барсы. Әйе, алтын барсы беренче, ләкин Гөлназ, Рифатны бит әбисе яратмаган ди. Беләсеңме шуны? Әйе, мескенкәемне ашатмаган, шуңа ябык. Әле әбисе кушуы буенча су буена каз бәбкәләре сакларга төшкәч, чүттән генә тиргән алып менеп китмәгән үзе. Рифат Зарипов!